Hayırlı gün исәнмесез. Яңа гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Аны мин Фәйрүзә Мәҗитова дәүләт сайтыннан алып барам. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Пәнҗешәмбе Татарстан дәүләт сайтының чираттагы утырышы узды. Сессиянең көн тәртибенә 25 мәсьәлә чыгарыла. 9 республика кануны һәм 11 федераль закон. Төп мәсьәлә Татарстан хөкүмәте җитәкчесенең үткән елгы эшчәнлек турында хисабы. Депутатлар алдында премьер-министр Алексей Песошин чыгыш ясады. Ул республиканың һәр тармагында ирешелгән нәтиҗәләр һәм бурычлар турында сөйли. Бурычларга килгәндә, бүгенге вазгыятьтә халыкны азык-төлек белән тәэмин итү һәм импортны алыштыру көнүзәк булып тора. Сессиядән безнең репортаж. 2021 год характеризовался возвратом экономики страны и республики на допандемийный уровень. Алексей Песошин узган елны Татарстан икътисады өчен уңышлы дип атады. Күрсәткечләр пандемиягә кадәрге чорга кайткан. Товар җитештерү инвестицияләр күләме арткан. Монда яңа җитештерү үзәкләре ачылу, нефть компанияләренең табышы, машина төзелешендәге казанышларның өлеше зур. Узган ел республикада 3 миллионнан артык квадрат метр торак төзелгән. Республика һәм федераль программалар ярдәмендә социаль курылмалар сафка баса. За прошлый год превысил 96,5 миллиардов рублей. Узган ел социаль курылмалар төзүгә һәм яңартуга 96 миллиард ярым акча бүленгән. 4621 курылмада эш барды. Балалар өчен 6 ял лагере, 70 парк, 959 күп катлы йортка ремонт ясалды. Быел икътисадтагы кыенлыкларга карамастан республика программалары дәвам итәчәк. 10 мәктәп, 7 балалар бакчасы төзелә. Юллар салу буенча башланган зур проектлар тормышка ашырылачак, диде Алексей Песошин. Чыгышын ул санкцияләр шартларында республика икътисадын саклап калуга багышлады. Республикада оператив штаб эшли. Хәзер импортны алыштыру, эш урыннарын саклап калу һәм азык-төлек белән тәэмин итү төп бурыч булып тора. В республике принят антикризисный пакет мер. Республикада кризиска каршы чаралар күрелә башлады. Эшмәкәрләргә ташламалы кредитлар бирү каралган, аз киремле, күп балалы, мөмкинлеге шикле балалар тәрбияләнүче гаиләләргә адреслы ярдәм күрсәтелә. Бу юнәлештә 85 төрле чара бар. Республикада һәр 2 сумның берсе балалы гаиләләргә ярдәм итүгә тотыла. Татарстан предприятиеләре импортны алыштыру буенча эш башлаган. 100 оешмада 2000-гә якын детальнең күчерелмәсен җитештерәләр. Депутатлар авиасәнәгать өлкәсендәге программалар турында кызыксынды. Я помню, сколько сил приложил первый президент Татарстана Ментимир Шаймиев, действующий президент Рустам Галевич Минниханов. Мин хәтерлим әле Татарстанның беренче президенты Ментимир Шаймиев белән хәзерге президентыбыз Рустам Минниханов Капо заводының җитештерү куәтен коллективны саклап калу өчен барысында эшләде. Тик федераль үзәк безне ишетмәде. Ә хәзер иртәгә үк самолетлар кирәк диләр. Авиасәнәгатьне үстерү өчен программалар кабул ителдеме? Программа, конечно, есть. Программа бар, алдан эшләнгән иде федераль үзәк тарафыннан безгә киләсе елга 3, аннан соң 7, 2025 елга 10 самолет җыю бурычы куелды. Избирателей волнуют тарифы ЖКХ в 2022 году. Будет ли повышение? На 2022 год 2022 елга тарифлар кабул ителгән иде. Алар 1 июльдә үз көченә керә. Аның буенча 6,3% арту көтелә. Премьер-министрдан чүп яндыру заводын төзү турында да сорадылар. Барлык килешүләр төзелгән, эш башлар өчен барда әзер, диде Алексей Песошин. Санкцияләр вакытында алга таба ничек хезмәттәшлек итәсен ачыклыйсы бар, диде ул. Тагын бер мәсьәлә, киләчәктә өлешләп акча кертеп, фатир алганда алданучылар булмас, ди премьер-министр. Халыкны аварияле трактан күчерү программасы да тәмамланырга тиеш. осталось переселить 11 квартир. Казанда 11 фатирдан кешене күчерәсе калды. Республика буенча 136 аварияле фатир гына бар. Быел хәл итәрбез дип уйлыйм. Хөкүмәт хисабын депутатлар уңай бәяләде. Я еще раз хочу выразить слова благодарности, Алексей Валерьевич, вам. Основательный такой документ, глубокий анализ прошедшего непростого года. Очень бы просил, чтобы с новой энергией, уже с пониманием сложности по импорту, замещению, активно правительство работало, и чтобы наша стратегия 2030, которую мы впервые в истории нашей республики приняли в ранге закона, значит, мы его выполняли, и мы не можем его не выполнить. Бүгінгі күнде самый актуальный әйбер менә безнең бит инде импортозамещение безнең ситуация бит шулай. Бүгінгі күнде безнең производствобызның туктамавы, халыкның эш белән тәэмин ителүе, халыкның көн күреш мәнфәгатьләрен хәл итү. Уку елына Татарстан өлкәсендә, Татарстан Республикабызда 10-га якын яңа мәктәп төзеләчәк. 7000-нән артып яңа укучылар яңа мәктәптә укыячаклар, бу әлбәттә шатландыра. Безнең республикада булган, Россиядә булган организациялар, предприятиялар, промышленность, авыл хуҗалыгы һәм барлык кеше
малый бизнес, средний бизнес эшләсә, бу бүгенге көндә кешенең эш урыны булса, иң мөһим мәсьәлә шушы. Бүгенге сессиянең көн тәртибендә 30-га якын мәсьәлә иде. Алар арасында социаль мәдәни оешмаларда хезмәт күрсәтү сыйфатына бәя бирү буенча Татарстан президентының хисабы да бар. Аны Ләйлә Фазлыева тәкъдим итте. Независимая оценка позволяет предоставить гражданам информацию о тех услугах, которые осуществляются в Республике Татарстан. И, конечно, все это делается для того, чтобы повысить не только качество условий, но и обеспечить качество самой услуги. Обратите внимание на увеличивающееся количество платных услуг. Это очень сильно тревожит наших избирателей, наших людей. Школа, она финансируется образовательная из бюджета, государством. Она не должна превращаться в услуги и заменять деятельность педагогических коллективов каким-то, услужливым подходом к этим вопросам. Поэтому сегодня задают вопросы репетиторства, другие дела. Образовательная система должна дать 10-летней учебы или 11-летней учебы, должна дать знания такие, которые позволят и ЕГЭ сдать нормально, и поступать в высшие учебные или иные учебные заведения. Мне кажется, что этот вопрос, вот уже в 22-м году наступившем, Лейла Ринатовна, вы как-то услышите депутатский голос, и еще раз вернемся к этому вопросу. Бу утырышта депутатлар Россия президенты Владимир Путинга теләктәшлек белдереп мөрәҗәгать белән чыкты. Сүз Донецк, Луганск халык республикалары һәм Украинадагы махсус хәрби операция турында бара. Депутатлар илнең баш командующий Владимир Путинның Украинаны коралсызландыру һәм милләтчелекне бетерү, Донбасс халкына ярдәм күрсәтү турындагы карарларын хуплавын белдерде. События, происходящие на территории соседнего государства. Күрше дәүләттә бара торган вакыйгалар Крым язы вакытында кебек шуны күрсәтә. Махсус хәрби операция башлау Украинаның көнчыгыш өлешендә яшәүче гади халыкны үтерүне туктату өчен бердән-бер дөрес стратегия яктан уйланылган карар булды. Анда яшәүчеләр 8 ел дәвамында националистлык берләшмәләре тарафыннан мыскыл ителде, юкка чыгарылды. Нәкъ менә Россия хәрбиләренең килүе Донбасс белән Крымга карата әзерләнгән һөҗүмне булдырмый калырга мөмкинлек бирде. Югыйсә корбаннар күбрәк булыр иде. Шул рәвешле Россия үз иминлегендә тәэмин итә. Предотвратить готовившееся нападение на Донбасс, Крым и обеспечить национальную безопасность Российской Федерации. Көнбатыш илләре Америка Кушма Штатлары белән берлектә Россиягә каршы икътисади һәм мәгълүмати сугыш башлады дигән мөрәҗәгатьтә. Санкцияләр кертелде. Россияны дөнья аренасыннан төшереп калдырырга тырышалар. Аларның төп бурычы безнең икътисадны какшату, тормыш дәрәҗәсен төшерү. Шул рәвешле дәүләтчелекне җимерү ди депутатлар. Шуңа өстәп Украинага туктаусыз рәвештә корал кертелә. Россия төбәкләре аерым алганда Татарстан, Донбассның азат ителгән территорияләрендә яшәүчеләргә ярдәм итәргә әзер. Республикага аннан 1000-нән артык кеше күченде. Битараф булмаган Татарстан халкы азык-төлек, дару һәм кием салым тапшыра. Хәзергә Донбасска республикадан 100 тоннадан артык йөк җибәрелгән. Депутаты Государственного совета Республики Татарстан убеждены, что в сложившихся условиях Татарстан дәүләт советы депутатлары мондый шартларда безнең халыкның бердәмлеге аеруча мөһим дип саный. Россия кораллы көчләренең ил главнокомандующий куйган барлык бурычларны намуслы үтәячәгенә ышанабыз. Ватанны саклаучы ир-егетләребез көн саен күрсәткән батырлыклар, ватанпәрвәрлекнең, антка тугры булуның, кардәш халыкка ярдәм килергә әзерлекнең чын үрнәге булып тарихка керә. Татарстан үз батырлары белән горурлана. Халык булган кыю егетләребезнең истәлеге күңелләрдә мәңгегә сакланачак. Аларның туганнарына ярдәм итү безнең бурычыбыз булып тора. Республика халык булган хәрбиләрнең гаиләләренә өстәмә акча түләү турындагы карарны Идел буе төбәкләре арасында беренчеләрдән кабул итте. Әлеге чараларның барысын да хуплыйбыз. Татарстан дәүләт советы депутатлары илебезнең халыкара аренадагы урынынгысын өчен күп көч куя. Россиянең күп милләтле халкы мәнфәгатьләре өчен тырышабыз. Достижение поставленных целей во благо и в интересах многонационального народа Российской Федерации. Дәүләт советы утырышында Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның Россия составынан чыгарга җыенуы турында йөргән сүзләренә фейк дип атады. Әлеге ялганны таратучылар янәсе ниндидер эшче төркем оештыру турында да әйткән була. Бу илнең тотрыклы икътисады булган күп милләтле төбәкләренә басым ясау диде Фәрит Мөхәммәтшин. Фейковые дела, которые идут на все субъекты, в Татарстан то же самое, эта информация до нас доходит. Я не буду сейчас говорить о том, как мы разбирались с письмом о том, что группа бывших депутатов Государственного совета образовали рабочую группу по выходу из состава Российской Федерации. Это был фейк, разобрались специальные органы,
Мы беседовали с этими людьми, якобы подписантами. Значит, это идет давление на такие многонациональные субъекты Российской Федерации с хорошей промышленностью, трудолюбивым народом. Сессиядә Татарстанның КПРФ җитәкчесе Хафиз Миргалимов Геннадий Зюгановның Россияны үзгәртү өчен кичектергесез 20 гамәл дип аталган программасын тәкъдим итте. Аның асылы икътисадның иң мөһим тармакларын һәм банк өлкәсен дәүләт карамагына күчерү, ягъни социализмга кайтару дияргә була. Хафиз Миргалимов сүзләренә карата Фәрит Мөхәммәтшин да Минтимер Шәймиев та үз фикерләрен җиткерделәр. Вместо того, чтобы сегодня объединиться всем, как никогда, и быть крепче, такие выступления невозможно воспринимать. Кто бы об этом не говорил. Или первые лица вашей партии, коммунистической партии, я имею в виду, где мы сами тоже состояли в свое время. Сейчас время объединяться. Мы же приняли соответствующую поддержку президента Владимира Владимировича Путина в этой ситуации. Разве можно с такой идеологической точки зрения сегодня об этом говорить? Это как бы, знаете, это несерьезно. Такие вещи в такой момент всерьез не могут быть восприняты. Бердәм Россия партиясының Татарстандагы төбәк бүлекчәсе утырышында 2022 елда тормышка ашырылырга тиешле проектларны карадылар. Чарада Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Быел республикада ил күләмендәге 17 һәм төбәк дәрәҗәсендәге 4 проект гамәлдә булачак. Хайваннар дөньясын саклау, яшел икътисад, эшмәкәрлек дип аталучы яңа федераль проектларга аерым тукталдылар. Хәзерге шартларда республика икътисады үсеше, чит ил товарларын үзебезнекенә алыштыру мәсьәләсен карадылар. Шулай ук Донбасстан күченергә мәҗбүр булучыларга гуманитар ярдәм җыюда катнашучыларны да хөрмәтләделәр. Бердәм Россия партияның тәкъдиме буенча без инде менә 6 гуманитарный поезд дип әйтәбез, инде фураларны җибәрдек Луганскига, Донбасска, халыкның авырлыгы белән уртаклашып. Безнең халык талиглектән килә, ничектер менә шушындай авырлыклар көтелмәгән әйберләр, ваҗигалар килеп чыккан чакта алар берләшә. Авария хәлендәге торактан чыгарган өчен компенсация тәкъдим итәләр. Әмма ул акчага бүлмә дә алып булмый. Казанның Совет районы судында Александр Филиппов мөрәҗәгате каралды. Ул яшәгән йорт авария хәлендә дип табылган. Шәһәрнең башкарма комитеты аннан чыгуны таләп итә. Бүлмә өчен 260 мең сум компенсация түләячәкләр. Әмма Александр Филиппов бу сума белән риза түгел. Хәзер башкарма комитет аны судка биргән. Мәхкәмә карары кем файдасына чыгарылды? Суд утырышыннан Илгиз Шәкүров. Мой доверитель не согласен с суммой, которая определена в отчете. Сумма для него смехотворная, он просто остается на улице с этой суммой. Шикаят бирүче Казанның башкарма комитеты Александр Филиппов исә җавап тота. 2020 елда аңа әнисе бүлмә бүләк иткән, әмма соңрак әлеге йорт авария хәлендә дип табыла. Бүлмә бүләк ителгән генә булганга, закон буенча Александр Филипповка башка торак бирелми, ә акчалата компенсация генә түләнергә тиеш. Шулай була да, башкарма комитет компенсация билгели, әмма күләме көлке ди Александр. Мне предложили смешную сумму для выкупа. Миңа ишетсәң кычкырып көлә торган сумма тәкъдим иттеләр. Ул акчага бернинди дә торак сатып алып булмый. Мине урамда калдыралар дияргә була. Поэтому я не согласился. Шәһәр хакимияте тәкъдим иткән компенсацияның күләме 260 мең. Бу акчага чыннан да хәзер торак базарында бер нәрсә сатып алып булмый. Башкарма комитет вәкиле әлеге сумманы махсус ялланган белгеч уздырган бәяләү буенча билгеләдек ди. Александр исә аның белән риза булмагач, үзе экспертиза уздыра. Ул яллаган белгеч бүлмәне 2 миллион сумнан артыгракка бәяли. Есть отчет исполкома, есть отчет, который сделал Александр. Әлеге ике экспертиза арасында айырма 2 миллион сум. Аның ни өчен шундый зур булуы аңлашылмый. Гомумән, бу өлкәдә белгеч булмасам да, башкарма комитет уздырган бәйләү күп сораулар калдыра. Арифметические подсчеты, которые пытаюсь я произвести, как не специалист в области оценки, не дают тех сумм, которые указаны в этом отчете. Әлеге Александр әнисе белән Яшел Үзәндә яшәргә мәҗбүр, ә ул арада бәхәсле торак юкка чыгып бара. Яңа Азия урамында урнашкан әлеге йорт тузган гасырның 50нче елларында төзелгән була. Ул чыннан да авария хәлендә булган, хәзер инде аны сүтә дә башлаганнар, биредә ишекләр дә, тәрәзәләр дә юк. Ә монда яшәүчеләр узган елның декабрь айында инде башка урыннарга күченеп беткән. Утырышта Александр Филиппов тагын бер экспертиза уздыруны сорады. Башкарма комитет моңа каршы түгел, әмма бер теләкләре бар.
Просим назначить в другую организацию. Бәяләүне каршы як әйткән оешма уздыруын теләмибез. Экспертизаны суд билгеләгән оешма үткәрүен сорыйбыз. Ответчика мы возражаем. Почему? Посмотрите, пожалуйста. Чтобы... Только потому, что ее ответчик заявил. Уважаем суда. Нәтиҗәдә суд Александр Филиппов тәкъдимен хуплады. Бүлмәнең бәясен билгеләү өчен тагын бер экспертиза уздырылачак. Әлеге эш буенча чираттагы утырыш июнь башында булачак. Җыелган шүп-чарны вакытында алып китмиләр. Безнең редакциягә Апас районының Иске Йомралы авылыннан шулай дип мөрәҗәгать иттеләр. Монда яшәүче Марат Минхажев фикеренчә, шүпне чыгарган өчен аларга акчаны дөрес санамыйлар. Ул федераль канун буенча шүп-чарны көн саен ким дигәндә атнага 2 тапкыр түгәргә тиешләр. Алай булмаса, квитанцияны яңадан исәпләргә. Шул ук вакытта авылда күләмле калдыкларны салу өчен контейнерлар да юк икән. Минхажев берничә тапкыр прокуратурага, район хакимиятенә мөрәҗәгать иткән. Сорауларга җавапны аның белән бергә Рания Абдрахманова да эзләде. Чынлап та менә авыл тирәләрендә шүпләр каян аунамыйдыр, каян ашмыйдыр. Заманында шүпчәр реформасын авыл халкы шатланып кабул итә. 2020 ел башыннан квитанцияләр килә башлый, төбәк оператор итеп ПЖКХ идарәче оешмасы билгеләнә. Башта шүпне капчыкка җыеп тапшыралар. Шул ук елны шүп җыю урыннары барлыкка килә. Алар белән бергә халыкта сораулар туа. Бер динди канәгать түгел, шүпләрбез юк безнең. Булган кәгазьләрне мунча ягабыз, башка бер инде шүбебез дә юк, акчасын алып калалар. Үзебезнең кайма шунда китерәбез, ансырага риза, түлибез акчасын, икәвенә бездә инде. Ну, кая куясың аны? Менә алар минем әнкәйнең йорты бар инде, шунда Җомралда, анда тормый ул малайдан акча түләтәләр. Хәлгә ачыклык кертү өчен халык исеменнән Марат Минхажев ПЖКХ, прокуратура, район хакимиятенә мөрәҗәгатьләр юллый башлый. Беренчедән аны халык белән шәхси килешү төзелмәве борчый. Авыл халкының күпме калдык чыгаруын тикшермичә, норматив буенча түләтүләре дә шикләндерә. Закон буенча ул авыл җирендә елына 2560 литр. Бездә аның хәтле шүпчәк мый. Хәт сез миңа шунда әллә нәрсә әйтсен, хөкүмәт, 2560 литр чыгарып булмый. Әле аның да 25% пищевой, ризыклар. Ризыклар инде беләсез инде авыл җирендә тавык ашый, башкасы ашый. Макулатура апа әйтте бит инде, мишкә ягам диде. Монда нәрсә ягырга ярамый? Полиэтилен, аннан соң менә шундый пластик шешәләр. Анда металл да бар әле. Ну, көлдермәгез, металл бит инде ул. Бүген көндә алтын бәясенә җитергән әйбер. Аны ташласалар да тегеннән барып алып кайтып сдавать итәләр. Күңелләрен борчый торган иң зур мәсьәлә шүпнең чыгарылу вакыты. Роспотребнадзорның Татарстан идарәсендә белдерүләренчә, каты калдыкларны чыгаруның чыннан да үз шартлары бар һәм алар һава торышына бәйле. Әйтик, температура 5 градустан югарырак булган очракта шүпне көн саен алып китергә тиешләр. Һава салкынрак икән, 3 көнгә бер алып китергә дә ярый. Бу авылда атнага бер генә алып китәләр. Шүп чыгару мәсьәләсе әйтелгән, адыгы әйтсәм, һава торышына бәйле. Әгәр шулай чыгарылмый икән, санпин нормалары үтәлмәй. Санпин нормалары үтәлмәде икән, ул нәрсә инде? Ул килеп чыга. Сасы, крыс, шүп, башкасы. Ул теге шүп контейнерга тулу-тулма мәсьәләсе, ул аңа кагылмый. Ул әздә булырга мөмкин. Килә мусоравыз карый, бушата икән, бушата, аласы алар ише. Әйтеп торам бит. Әгәр дә булдыралмыйлар икән, мин инде гафу итегез, эшләсеннәр. Шуңа Марат Минхажев квитанцияны түләмәскә булган. Хәзер 15 мең сум бурычы җыелган. Шүп чыгарылмаган һәр тәүлек өчен акчаны яңадан исәпләргә тиешләр дип саный ул. Менә җыеннарда җырлыйбыз шулай бит инде. Жалобалар килгәне булмады әле. Ул санпин требованиясе буенча да жалоба юк. Менә Каратун, Апас көн саен җыела. Мусор чөнки зур авыллар, население да күп бит инде. Калган авыллардан атнага бер бүген көндә. Бу графикларны безнең белән килештермәделәр, согласовать итмәделәр. Үзләре куйган график. Шулык сорауларны Минхажев район прокуратурасына да юллаган. Күзәтчелек органы ачыклаганча, шәхси килешү төзү-төземәү мәсьәләсендә төбәк операторы законны бозмаган. 2018 елның декабрендә ПЖКХ беренчедән безнең үзенең рәсми сайтында, аннан соң газетада республиканскийда безнең объявление чыгара, то что эшен башкарамдан башлыйм дигәнне. 2019 елда 1 сентябрендә безнең Йомралы авылында бу эш күрсәтелә башлый. Димәк, ПЖКХ тарафыннан безнең мусор чыгарыла башлый. Шул рәвешле безнең килешү эшли башлый. Моны безгә ПЖКХның үзендә дә расладылар. Закон буенча килешү төзелгән булып санала. Аны һәркем белән аерым төзү мөмкинлеге дә бар. Калдыкларны чыгару вакытына килгәндә аерым шарты каралган.
Вывоз отходов осуществляется с мест площадок. Закон буенча калдыкларны көн сайын бары тик махсус урыннан гына җыярга мөмкин. Моннан тыш әлеге урыннар реестрга теркәлгән булырга тиеш. Федерального закона. Иске Емралыдагы калдыкларны җыю урыннары реестрга 2020 елның мартында кертелгән. Быел февральдә яңартылган. Димәк, шартлар үтәлә булып чыга. Шүпне авылдан барыбер атнага бер генә алып китәләр. Безнең мөрәҗәгать буенча ПЖКХ хәлне тикшерергә вәгъдә бирде. Әгәр дә бу калдыкларны чыгаруда закон бузу очраклары булса, акчаны яңадан исәпләү тәртибе бар. Тик әгәр дә авылда калдыкларны җыю урыны юк икән, шүп җирле үзләре органы белән килештерелгән график буенча чыгарыла. Проведение перерасчета. Иске Емралы халкы күтәргән тагын бер мәсьәлә күләмле калдыклар өчен урын булмау. Якын киләчәктә районда әлеге мәсьәләне хәл итәргә ышандырдылар. Бу атнада Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиада һәм яшь язучыларның Илһам конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Шуның белән Казанда туган телләр форумы тәмамланды. Катнашучылар 5 көн дәвамында татар мөхитендә яшәгән, яшьтәшләре белән аралашкан, татар театрларына барган һәм проектлар әзерләгән. Тантана кунакларын таң калдырып татарча сөйләшүче төрек кызы Гамза һәм йөзләгән укучыларның туган телгә мәхәббәте турында алга таба. Алар үз туган телен камил белүләре өчен зур сәхнәгә чыга. Татар теле һәм әдәбияты буенча гомум Россия олимпиада җиңүчесе булып танылалар. Бу исемгә лаек булу өчен 3 этапны да уңышлы үткәннәр. Катнашучылар һәрберсе алар безнең телебез язмышы өчен безнең татарның алтын баганалары. Димәк, телебез бар. Ул шулай булырга тиеш, чөнки безнең халкыбыз дәүләтле халык. Без телебезне белүебез белән һәм аның камиллеге белән сокланырга һәм горурланырга тиеш шиксез. Моны аңлаучы укучыларның саны арта. Татарстан буенча 280, ил төбәкләреннән 138, чит илләрдән 12 кеше олимпиадада җиңүче булып танылды, призлы урыннар алды. Татарның киләчәген саклап калуга юнәлтелгән чараларны үз вакытында үткәреп, аларны иштирак итеп үткәрүдә иң беренче чиратта безнең татар теле һәм әдәбияты укытучылары бик зур әһәмият, зур роль уйнап киләләр. Туган телгә мәхәббәт тәрбияләүче мөгаллимнәргә Каюм Насыйри һәм Ризаетдин Фәхретдин премияләрен тапшырдылар. Каюм Насыйри һәм Ризаетдин Фәхретдин премияләре ияләре. Алар укучыларны иҗат итәргә рухландыра. Яшь язучыларның Илһам конкурсы нәтиҗәләре укучылар арасында каләм тибрәтүчеләрнең аз булмавын күрсәтә. Гран-при иясе Әлки районыннан Әдилә Мусина. Минем максатым журналистика факультетына укырга керергә, КФУга. Һәм мин үз максатыма ирешермен дип уйлыйм. Тантананың иң көтелгән мизгеле татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадада гран-при ияләрен игълан итү. Алар өчәү Татарстан укучылары арасында Биектауның Мүлмә авылыннан Гөлинә Минҗәләева, Россия төбәкләре арасында югары нәтиҗәне Пермь краеннан Ләйлә Назина күрсәтә. Олимпиадага махсус әзерләнгән. Киләчәктә исәбе Казанга килеп төпләнү. Татар гаиләсен төзисем килә, татарча сөйләшәсем килә, гореф-гадәтләрне саклап каласым килә. Чит илләрдәге катнашучылар арасында гран-прига төрек кызы Гамза Нур Нолбанд ия булды. Ул татар телен 4 ел элек үзлектән өйрәнә башлый. Татар халык җырларын ишетеп таң калган. Интернет аша Татарстанда дуслар таба һәм алар белән аралаша башлый. Гашык булган идем телегезгә һәм булды төрке теле мин ник аңлыймын дип елыйдым. Аннан соң мин Аллаһка шөкер ки төрке телләрен аңлый башладым. Хәзер бик күп төрке телен аңлый алам һәм төрке телләрдә берничә төрке телдә сөйләшә алам, ләкин татар теле ул минем өчен иң мөһиме. Татар теленнән халыкара олимпиада ел сайын шулай таң калдыра. Төрле милләт вәкилләренең татар телен өйрәнү һәм аны куллану мисаллары күп. Киләсе елга туган телләр форумы 10нчы тапкыр үткәреләчәк. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз.